إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә, аның гаиләсенә, аның сахабаларына, табигыннарга һәм шушы хак юлны дәвам итүче, кыямәткә кадәр дәвам итәчәк Аллаһының тугры бәндәләренә Аллаһның сәламнәре, салаватлары булса иде. Азиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз һәм аның безгә булган нигъмәтләрен һәр даим искә алыгыз. Шулар хакында уйлагыз, фикерләгез. Кай вакыт кешенең бөтен эшен ташлап, bir урынга утырып, bir ялгызын, Аллаһы Тәгаләнең миңа шушы нигъмәтләре бар дип уйлап, фикерләп утыруы да гыйбадәттән китер. Шушы нигъмәтләрне искә алу безне бу нигъмәтләрне бирүче Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылуга итерә. Безнең шөкерләребез безнең кулыбызда булган нигъмәтләрнең бәрәкәте артуга, ул нигъмәтләрнең артуына сәбәп була. Ибраһим сүрәсенең 7-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва из таъаззана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Менә Раббың әмер бирде. Нишләргә? Раббың әйтте: "Әгәр дә шөкер итә белсәгез, рәхмәтле була белсәгез, ла азиданнакум, hiç şiksiz min sizgə tağın da arttırıb, tağın da kubeytib birəşəkmin dedi. وَلَا اِنْ كَفَرْتُمْ Əgər indi siz küfürlük qılsağız, Qur'anda küfürlük sözü imansızlıq bilən kilə, inkar etü bilə kilsə, tağın bir məğnəsi Qur'anda kilən indi şükürsüzlük, rəhmətsizlik də Qur'anda küfürlük deyib eytilər. Allah Teala aytdı, əgər də mingə küfürlük qılsağız, яғни рәхмәтсез булсагыз дип әйтәбез, инна азаби лашадид, минем газабым катыдыр диде. Аллаһы Тәгаләнең безгә булган шиксез нигъмәтләренең берсе ул да булса кием нигъмәте. Безнең кия торган киемнәребез бу Аллаһның безгә булган нигъмәтедер. Һәм әлеге нигъмәтне Раббыбыз Нәхл сүрәсендә Умарта корты дигән сүрә бар. Шушы сүрәдә башка бик күп нигъмәтләр җөмләсеннән айырып, мин сезгә әле кием дә бирдем дип әйтә. Хәтта кайбер галимнәребез Нәхл сүрәсен нигъмәтләр сүрәсе дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки бу сүрәдә Аллаһ Тәгалә безгә биргән бик күп нигъмәтләре хакында исебезгә төшерә. Һәм шушы сүрәнең 81-нче аятында Аллаһы Тәгалә әйткән: "Ва җа'ала лакум сарабила тaqīkumul harra ва сарабила taqīkum бә'сакум." Аллаһ сезгә киемнәр бирде ди. Ул сезгә кием нигъмәте бирде ди. Шушы кием белән сез кояш шилләсеннән, иссидән, кызудан яшеренәсез ди. Һәм шушы киемнәр белән сез тәнегездә булган оят җирләрегезне каплыйсыз. Оят җирләрегезне яшерәсез ди.
Кәзәлика ютимму ни'матаху алейкум ләалләкум туслимун. Шулай итеп Аллаһ ди, сезгә биргән ниғмәтләрен ахырына җиткерә, камиллеккә ирештерә, бәлки сез мөселман булырсыз ди. Нәхл сүрәсе 81 аят. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең юктан бар кылган һәр бер мәхлугында безнең өчен хикмәт бар. Безнең өчен гыйбрәт бар. Һәм бу дөньяга үзенең анасыннан туа торган һәр бер җан иясе кеше генә түгел. Ул үзенә хас булган кием белән килә. Карагыз, кошлар йомыркадан чыгалар каурыйлар белән, перышкалар белән. Инде аларның киемнәре бар. Хайваннар аналарыннан туалар йон белән, аларның тиреләре каплана, йон белән капланган. Балыклар, йыланнар, аларның тәңкәләре, шишуялары бар. Ләкин карагыз, җир өстенә килгән Адәм баласы, Аллаһ нәрсә диде? Лaqad халакнал инсана фи ахсани тaqwim. Без кешене, мы создали человека в наилучшем образе диде. Кеше иң матуры, кеше иң күркәм рәвештә яратылды. Шуңа күрә кайбер кошлар безгә бик матур булып тоелсалар да, кайбер хайван балалары безгә шул кадәр күңелебезгә якын булып китсәләр дә, кеше кебек табигать, кеше кебек яратылыш, кыяфәт бүтән беркемдә дә юк. Иң күркәм, иң хәерле рәвештә кеше яратылды. Һәм кешегә Аллаһ каурый да бирмәде, йон белән дә капламады, тәңкә дә бирмәде, тәңкә дә тезмәде. Аллаһ үзенең хикмәте белән кешене ялангач итеп яратты. Аның тәне чиста. Анадан туган шәрә кебек ялангач дип әйтәләр, хәтта татарлар. Ул анасыннан бу дөньяга ялангач хәлдә сабый, кыз сабый ул булып килә. Һәм соңыннан Аллаһ Тәгалә шушы затка, кешегә үзенең ялангачлыгын яшерү, каплау өчен нәрсә? Аерым кием бирә. Балыкларга түгел, кошларга түгел, хайваннарга түгел, безгә аерым рәвештә кием насыйп итә. Һәм шушы кием минем сезгә булган ниғмәтем дип әйтә. Һәм кием дигән нәрсә безне кышкы кытыпларда салкыннан яшерә. Кием дигән нәрсә җәйге шелләләрдә безне исседән саклый. Матур, чиста кием ул кешене тагын да матурлый, тагын да зиннәтлей. Безнең бабай әйтә иде, карт әбигә дә яулык бәйләтсәң матур, ул кызлар кебек була дип. Шуңа күрә безнең әлхәмдүлиллә үзебезнең мөселман татар әбиләре шул кадәр матур. Аларны кырдан карасаң белмисең дә, бу 80-нән узган әбиме, әллә 40 яшьлек хатынмы дип. Чөнки матур кием нишли кешене зиннәтли, кешене матурлый. Шул ук вакытта килбәтсез, ямсыз кием әллә нинди матур кешеләрне дә нәрсә? Ямсыз итеп күрсәтә. Шулай ук җәмәгать киемнең тагын иң зур вазифаларының берсе, ул безнең тәнебездә булган оят җирләребезне яшерә. Безнең оят, без ул җирләребезне оялырга тиешбез башкаларга күрсәтергә. Шуңа күрә оят җир урыс телендә ничек дип тә килә? Срамные места дип килә. Ояла торган җир. Кеше оялырга тиеш ул җирләрен күрсәтергә. Һәм киемнең тагын бер вазифасы ул шушы җирләрне яшерә. Кеше күзләреннән, ят күзләрдән яшерә. Һәм Аллаһ Тәгалә Әл-Әгъраф сүрәсенең 26 аятында әйтә: "Я бани Адама, әй Адәм балалары ди, кад анзална алейкум либаса." Без сезләргә иңдердек, насыйп иттек кием дигән ниғмәт ди, кием бирдек ди.
юари сауатикум. Сіз шушы киім білән оят жерлеріңізні яшырасыз. Оят орынларыңызны яшырасыз. Вариша. Әлі бұл киімні Аллах Тағала әйтә, біз сізге матурлық итеп тә бирдек. Әлхамдулилла. Жұмғаға матур итеп киінәбіз. Һәм жұмғаға, ғайытке, кіші арасына шыққанда матур итеп киіну ул сүннәт булып тора. Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin бик кыйммәт чапаннары бар иде. Ниндидер хөрмәтле кунаклар, делегациялар килсә, ул сол кыйммәтле чапанын киеп чыга иде. Шуңа күрә, әлхамдулилла, киемнең матурлык өчен бирелүен дә һәм аның матурлык булуын да ислам җимерми. Ислам моңа каршы килмидер. Әгәр дә ул матурлык Аллах куйган кысалардан чыкмаса, ират алтынга күмелмәсә, ифак кимәсә, исрафка кирмәсә, әлхамдулилла, кешенең матур итеп киенүе, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям тәкәбберләр җәннәткә кирмәс. Тәкәбберләнеп йөрүчеләр дигәч, сахабалар сорадылар, матур итеп киенү ярамыймыни дигәч, Пәйгамбәрбез әйтте, тәкәбберлек матур итеп киенү түгел ул диде. Тәкәбберлек ул хакыйкатьне кабул итмәү һәм башкаларны кимсетү, үзеңне алардан өстен дип санау диде. Шуңа күрә кешенең матур итеп киенүе, хәтта Пәйгамбәрбез әйтте нәрсә диде? Аллах сиңа байлык бирсә, күрсәт ул байлыгыңны диде. Һәр хәлдә инде урамда хәер сорашып торучы хәтта бу карарга тиеш, кайсы машинада килгәннән акча сорарга. Шуңа күрә онсы да сүннәт булып тора. Хәерче булып киенеп йөрергә ярамый бай кешегә. Һәм җәмәгать Аллах Тәгалә дәвам итә. Ул киемнәр белән сез гауратларыгызны ябырсыз. Һәм ул киемнәр сезгә зиннәт, матурлык булыр ди. Ләкин валибасут тaqwa әле бар тагын бер кием ди. Тaqвалык киеме. Одеяние богобоязненности. Иман. Синең Аллаһтан куркуың, сине Аллаһны яратуың, синең эчке киемең бар икән әле тышкы кием белән бергә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, тaqвалык киеме ансы тагында хәерлерәк ди. Это намного лучше ди, чем синең тышкы киемең ди. Залика хайр, залика мин аятиллах. Менә булар ди, Аллаһ Тәгаләнең сезгә булган аятлары ди. Лааллахум язаккарун. Бәлки кешеләр уйланырлар ди. Бәлки кешеләр шушы аятларны күреп аңларына килерләр ди. Әлеге аятта Раббыбыз Аллаһ безгә биргән ике төрле киемне искә алды. Ул да булса кешенең тышкы киеме, менә без сезнең белән тәнебезгә салып килдек шушы киемнәребезне. Салкын булса карыйбыз да калынрак киенәбез, эссе булса юкарак киенәбез. Һәм икенчесе ул безнең эчке киемебез. Эчке кием дигән сүз нижний белье түгел. Эчке кием кешенең духовное одеяние. Аның йөрәк киеме, аның иман, тaqвалык киеме. Әгәр Аллаһ кешенең калыбын тaqвалык киеме белән зиннәтләсә, аның тәне дә, тышкы гамәлләре дә изге гамәлләр белән, изге сыйфатлар белән зиннәтләнер. Кешенең эчке киеме матурланган сайын, аның тышкы киеме матурлана. Әгәр дә Аллаһ бер бәндәсенең калыбыннан, күңеленнән тaqвалык киемен салдырса, ниндидер сәбәп белән, аның тәне дә, тышкы кыяфәте һәм тышкы сүзләре, гамәлләре дә әллә нинди явызлыкларга, ямсызлыкларга һәм түбәнлекләргә төшәчәк. Шуңа күрә җәмәгать тaqвалык киеме кыскарып, кешенең ыяты кыскара. Кешенең ыяты бетә. Һәм тaqвалык киеме кыскарган сайын, хәтта урамдагы хатын-кызның күлмәге кыскара, тарая. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бүген без менә шушы сынаулы вакытларның берсендә яшибез. Әйе, бүген без каян ашарга табыйк микән? Каян гаиләмне ашка үтермик микән дигән заманада түгел. Ләкин һәр замананың үз сынавы була. Һәм һәр замананың ул сынавы авыр була.
Менә шул сынауларның берсе бүген без яшибез ниндидер бер ирекле бер дөньяда. Свобода жизни, свобода действий. Бүген бөтен кешегә свобода кирәк. Базарда куллар сатылмаса да, бүген кешенең ниндидер куллыктан котыласы килә, ниндидер шушы азатлыкка ирешәсе килә. Һәм бүген без күрәбез хатын-кызларның, бик күп хатын-кызларның шушы мәсьәләдә тәмам бәйдән чыкканларын. Бүген без күрәбез, кайчандыр үзенең ВКонтактеен регистрировать иткән вакытта, Инстаграмын беренче тапкыр ачканда, аның шул кадәр матур яулыгы иде. Шул кадәр авызында зикр тәсбих иде, ләкин ул булды Инстаграмны ачканда. Әмма үтте 1 ел, 2 ел. Без күрәбез ул мөселман кызларыбызның үзгәрүен. Үзгәрүен күрәбез. Әкрен генә алар ниндидер хикмәтле сүзләрне куюдан тукталып, Biraz gına үзләренең бармак кырларын күрсәтә башладылар. Ерактан үзләренең күләгәләрен күрсәтә башладылар. Арттан, кырдан үзләрен төшерә башладылар. Әкренләп аларга бу җитмәде. Әкренләп алар үзләренең йөзләрен куя башладылар. Әкренләп алар матур итеп бөтенесенә елмая башладылар, сөйли башладылар. Кайчандыр алар шул социаль страницаларында ирләре белән шәйдиләр, хәерләре дә юк инде күбесенең. Чөнки ирләре аларның пространстволарына керә башладылар, личные. Яки аларны недооценивать итә башладылар, они оказались лучше, достойнее. Шуңа күрә ирләр кирәк булмый башлады. Әкренләп күпме яулыклы мөселман блогер кызларыбыз башта iPhone-ын кушып куя, Карагыз шайтан ничек алды. Һәм үзенең 10 мең, 20 мең подписчигына каршында яулыгын сала башлады һәм әйтте: "Это моя свобода", диде. "Это мой прорыв", диде. "Моя свобода", диде. Кайбер кызларыбызны карасаң, ул хәтерлисезме, совет заманында приключение домового Кузи бар иде. Шунда бер карга бар. "Куда хочу, туда лечу", дип ишеп йөри, якын югалтып. Кайбер кызларыбыз бүген шул хәлдә җәмәгать. Шул хәлдә. Хәтта кайберләре интим кибетләргә кереп, ишке киемнәрен куя башладылар инде. Һәр әкренләп үзләренә киеп тә куячаклар әле. Әле шул интим кибеттән алган ирләрен дә куя башламасалар ярый. Чөнки шайтан ул туктамый җәмәгать. Һәм бу көлке түгел. Мин монда минбәргә аларны мыскыл итәргә мөмкин. Ул безнең кызларыбыз. Ул безнең әниләребез. Ул безнең апа-сеңелләребез. Ул безнең мөслимә кардәшләребез. Бу көлке түгел. Бу мыскыллау түгел, бу фаҗига. Бу безнең авыруыбыз. Чөнки ул яулык баштан төшә качан? Качан йөрәктән тақвалык төшә башлый. Ул итәк кыскара качан тақвалык кыскара башлый. Ул иреннәре буяла, әле кичә яулык белән матур итеп төшкән, бүген инде бизәнегез, рәхәтләнеп, ясаныгыз, матурлыгыгызны күрсәтегез дип әйтүче кызларның уяты бетә, калепләрендәге тақвалык киеме таушалган саен. Шуңа күрә бу безнең халәтебез. Әгәр дә алар 2, 3, 4, 5 ел эчендә шушы хәлгә килсәләр, тагын 2, 3, 4, 5 елдан соң нинди хәлгә килерләр? Шайтан бит, ул бит туктамый. Шайтан бер кашанда бирешмәй җәмәгать. Ул Аллаһ Тәгаләдән сорады кыямәт көненә кадәр вакыт. Һәм аның тайм-менеджмент төзелгән, управление временем. Ул бер мизгелендә, бер клиентында ул кулдан җибәрмәй. Ул һәр берсен Аллаһының рәхмәтеннән ачуына, җәннәтеннән газабына илтү өчен, этәрү өчен бөтен көчен куячак. Һәм мин җәмәгать шәкерт чакта, студент чакта мәдрәсәдә без кыямәт галәмәтләре дигән теманы үтә идек. Признаки судного дня. Хәтерләсәгез, шунда зур галәмәтләрнең иң беренчеләреннән Даҗҗал бар. Кем ул Даҗҗал? Ул адәм баласы, ир заты, ул үзен мин Аллаһы Тәгалә дип әйтәчәк. Ниндидер мөгъҗизалар кылачак һәм кешеләр шуңа төркем табына башлаячаклар. Һәм шул хадисләрнең берсендә әйтелгән, бигрәк тә Даҗҗалга хатын-кызлары ярәшәк ди.
Müslüman хатыннары да ярешәк. Шуңа күрә мөселман ирләре ди, гаиләдәге хатын кызларны, әнисе буламы, хатыны буламы, сеңлесе, кызы буламы, өендә бәйләп куячак ди, урамга чыкмасын өчен. Чөнки чыкса дәҗҗалга ярә. Мин аптырый идем. Нигә дәҗҗалны бит инде беләбез бөтенебездә. Нигә алар иярә микән дип. Җәмәгать, монда дәҗҗалны да көтеп тормадык инде. Ишкындылар бәйдән хатыннар. Куда хочу, туда лечу. Һәм шыннан да җәмәгать күбесенең хәзер кырында бәйләрлек ирләрдә калмады инде. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһның сынавы, Аллаһ Тәгаләнең сынавы менә бүген күпме кеше исламда ни өчен гаурәтне каплау дигән әйбер бар. Ни өчен хатын кызның гаурәте ирнекеннән зуррак, ирнекеннән күбрәк? Менә бу хикмәтне бик күп кеше аңлый алмый. Ә дошманыбыз шайтан бөтен көчен куя. Шушы безләрне киемнәрдән арындыру өчен. Гаурәтен ачучы хатын кызга үзен аклар өчен ул 1000 хәйлә таба. Ты свободная личность, ты прекрасна. Не надо скрывать свою прекрасность. Һәм башкалар, һәм башкалар. Әл-Аграф сүрәсе 27-нче аят Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я бани Адама, әй Адам балалары, ла яфтинаннакумуш шайтан." Шайтан сезне адаштырмасын ди. Шайтан сезне аздырмасын ди. Кама ахраҗа абавайкум минал җанна ди. Ничек итеп сезнең әти-әниегезне, Адам белән Хаваны җәннәттән чыгарткан кебек, чыгарттырган кебек. Һәм нәрсә ди? Янзигу анһума либасахума лиюрияхума сауатихима ди. Ул аларның киемнәрен салдырттырды ди. Аларның гаурәтләрен ачтыртты ди. Менә шуның кебек сезнең дә гаурәтләрегезне ачтыртып җәннәттән чыгармасын сезне. Шуңа күрә киемне салдырту һәм ирләрнең, һәм хатын кызларның бу шайтанның зур коралы булып тора. Әйе җәмәгать, әгәр дә кемдер уйлый икән, әле ислам гыйлеме белән таныш булмаган, күп вагазлар тыңламаган, кемдер уйлый икән, ислам против красоты. Оказывается, ислам против красоты женского тела. Ул ялгыша. Юк. Хатын кызның зифасының да, матур фигурасын да, хатын кызның шибәрлеген дә кем бирде аңа? Аллаһ Тәгалә бирде. Әти дә бирмәде шибәрлекне, әни дә бирмәде. Аллаһ Тәгалә бирде. Шуңа күрә Аллаһ үзе биргән шибәрлекне ватмый, җимермей. Ләкин шушы матурлык, шушы шибәрлек явызлыкка әйләнмәсен өчен шайтан кулында. Аллаһ аны билгеле бер кысаларга куя. Булсын матурлыгың, булсын шибәрлегең, ләкин бөтен кешегә түгел. Твоя красота не для всех. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, карагыз, исламда бер-береңнең хакын саклау дигән әйбер бар. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Бер мөмин икенче мөмингә, бер кеше икенче кешегә харам диде. Аның каны, аның жаны, мин барып кемгәдер ачуым килде дип, канын түгә аламмы? Юк, ул харам. Мин аның малын ала аламмы? Әле аның машинасы тора, мин ашады, бардым да утырдым, 90-нчы еллардагы кебек. Бу минеке булды. Шапкасын салдырдым да минеке булды, формовкасын хәтерлисез, әле студент чакларда формовка кия алмый идек. Бу минеке бу, юк, бу харам. Әмма аның хәләл юллары бар. Машинасы шадымы? Сора, бәлки сатыр сиңа. Сәгате сорадымы? Сора, күпмегә сатыр сиңа. Бир акчасын ризалашып алдыр. Шуның кебек кешенең исеме харам. Шуңа күрә кеше гайбәтен сөйләргә ярамый. Кешене мыскыл итәргә, кимсетергә ярамый. Әгәр дә җәмәгать кешенең машина, ул нәрсә ул машина? Это же имущество. Бүген бар, иртәгә юк. Аның машинасы да, телефоны, сәгате дә харам икән. Нигә аның хатыны сиңа хәләл булырга тиеш? Нигә аның кызы сиңа хәләл булырга тиеш? Нигә аның сеңлесе сиңа хәләл булырга тиеш? Карагыз, ислам. Ничек хатын кызны саклый, яклый. Син үзеңә тиеш булмаган хатын кызны алып үзеңнеке итү түгел. Син аның тәненә бармагың белән дә тиергә хакың. Ты не имеешь права. Ты не имеешь права даже дотрагиваться до нее. Пәйгамбәрбез әйтте, башыңны сөңге белән тишсеннәр диде. Это лучше для тебя, чит хатынның кулына тигәнче диде. Карагыз, ничек ислам
она неприступна. Никто не... Ул харам. Кәғбатулла кебек ул харам. Аңа беркем дә тия алмый. Хәтта җәмәгать кул белән түгел, күзең белән дә тиергә ярамый. Күршеңнең машинасы белән соклан, алып кайтып куйган монда ни, Bentley. Әйтсәң әле утырып та карарга ярый, тотып кара, ул хәләл. Ә күршеңнең хатынына күзең белән дә тиергә ярамый. Ни өчен ярамый? Әйе, матурлык бар. Но это не твоя красота. Это не твое, она не твоя. Ошаган икән кызы, бар да сыра әтисеннән. Менә мин шундый кеше диген. Менә мин шулай җаваплы диген. Минем өйләнәсем килә синең кызыңа диген. Түгел анда бала ясагач, бәлки никахлашырбыз инде дип, берничә айдан бала табырга вакыт бит, хурлык дип. Юк. Башта сыра. Бәлки аның әтисе сиңа бирергә теләмәс, кызның күзе тынган, әтисе бит теләмәс. Шуңа күрә красота она есть, но она не твоя. Аның хәләл юлы бар. Менә шул хәләл юл белән генә син аны үзеңнеке итә аласың. Менә бу исламның камиллеге, это совершенство ислама. Әйе, җәмәгать, хатын, кыз, сеңле, ул машина түгел. Ул кемнеңдер якын бәгыр җимеше. Шуңа күрә аны Аллаһ куйган юл белән генә без хәләл итә алабыз. Һәм кием дигән әйбер менә шушы хатын кызның дәрәҗәсен саклый торган бер нәрсә булып тора. Һәм субханаллаһ җәмәгать, Аллаһның бер хикмәте. Бу дөньяга ялангыш килдек. Аллаһ безгә кием бирде. Кабердән кыямәт көнендә дә без нәкъ шулай ялангач торачакбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хутбасында әйтте: "Эй кешеләр, сез Аллаһы Тәгалә каршына ялан тәпи, ялангач тән белән һәм сөннәтсез ирләр, сез сөннәтсез килерсез" диде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең аятын укыды, Әнбия сүрәсе 104-нче аят: "Кама бадана аввала халқин нуиду". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Иң башта сезне нинди хәлдә яраткан булсак, шушы хәлдә кайтарырбыз кыямәт көнендә үзебезнең каршыбызга" ди. Шуңа күрә кемнедер дөньяда сөннәтләгән булсалар, ул сөннәтсез булачак, ул ялангач булачак. Һәм хәтта Гайша радиллаһу анха сорады: "Я Расулаллаһ, ничек инде ирләр, хатыннар бөтенесе бергә бер-берсен күрерләрме?" диде. Пәйгамбәрбез әйтте: "Аларда бер-берсен күрү кайгысы булмас" диде. Күрмәсләр алар. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ кешеләрне киендерер диде. Җәһәннәм әһелләренә үз киемнәре булачак, катиран, кайнап торган сумала кебек, шуны агыздырлар да ул тәннәрендә катып калыр ди, ләкин суынмас. Ә җәннәт әһелләренә дә Аллаһ Кур'ан-ы Кәримдә бик күп аятларда җәннәт киемнәрен вәгъдә итте. Һәм кыямәт көнендә дә кем иң беренче киемне киячәк? Кемнең йөрәгендә тақвалык киеме сакланды? Кем Аллаһ юлында күпме сынауларны үтте? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Иң беренче Ибраһим пәйгамбәрне киендерерләр" диде. Ул киемне беренче алыр диде, чөнки ул гомере буе саклады иманын, тақвалыгын, тақвалык киемен саклады һәм күпме сынаулар аша үтте. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ безгә бу дөньяда да кием нигъмәтен аңлап, шуның өчен шөкр итәргә, шушы кием әманәтен сакларга насыйп итсен. Кыямәт көннәрендә Аллаһ безнең тәннәребезгә иҗмах киемнәрен кидертеп, иҗмах бакчаларына кертсен, җәһәннәм киемнәреннән һәм җәһәннәмдә янулардан үзе сакласын. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'na bil ayati ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур.